таба атлыйбыз һәм экраннар алдына Иске Колатка районы Югары Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Зайнетдинов Рафаэль Сабир улын чакырып алабыз. Бүген 1 май көнне ул үзенең 75 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны бар якыннары бергә җыелып, безнең тапшыру аркылы котларга ашыгалар. Беренчеләрдән булып, кызы Гөлнара, кияве Ришат, оныклары Гөлназ һәм Риналь язганнар. 75 ел элек газиз кешебез Югары Терешка авылында алтын балалы гаиләдә икенчесе булып якты дөньяга аваз салган. Туган авылында калырга дигән карар кабул итеп, ул гомере буе туган җирдә намуслы килеш хезмәт итә. 41 ел буена колхозда аның авыр эштә хезмәт еллары сузылган. Әнкәй белән үрнәккә куярлык парлы гомер узып, безне балаларын яратып, чын кешеләр итеп тәрбияләп, олы тормышка чыгарып бастырдылар. Гомере буе әткәй чын гаилә башлыгы була алды. Аңа меңләгән рәхмәтләребез дә аз булуын беләбез. Ир атны көчле зат булырга тиеш дип әйтәләр. Күп очракта бу ялгыш уйлар була. Чөнки ир атлар бу дөньяны үз күңелләре аша үткәреп, бар хисләрне якын йөрәкләренә кабул итеп яшиләр. Безнең яраткан әткәебез, сөекле бабакаебыз да шундый ук киң күңелле, олы йөрәкле кеше. Ул барыбызга да үзенең җылысын тигез итеп бүлеп бирә ала. Барыбыз өчен дә кайгыртып, хәленнән килгән кадәр ярдәм итеп яши. Якыныбыз безнең, рөхсәт итсине бүгенге матур туган көнең белән ихластан котларга. Сәламәтлегең какшамыйча, безнең арабызда озын-озак яратып, яратылып гомер ит. Балаларың, оныкларың сиңа бер кайчан да кайгы китермәсеннәр. Гел син дә безне сөендереп яшә. Бар кылган игелекләрең өчен олы рәхмәт әйтәбез. Бүген синең юбилеең әти. 75 яшь Ходай бүләге. Син салучы шушы йорт нигезен, әни өчен тормыш терәге. Син әйрәттең үз үрнәгең аша бу тормышта яшәү серләрен. Күпме наз һәм сөю сыйдырган бит безне уйлап типкән йөрәгең. Бер кайчан да авыр сүз әйтмәдең, киңәшләрең булды үтемле. Шуңадыр ул без яшибез әти, кызартмыйча синең битеңне. Абынганда җайлап аңлатасың, сабыр төбе алтын икәнен. Син тамыры булсаң, без тырмагы җиргә бергеп үскән имәннең. 75 яшь ирләр өчен бары картлык чорының якты язлары. Әле алда шаулап торган гомер, оныкларның күңел назлары. Рәхмәт әти сиңа, барсы өчен, тәрбиеңә, биргән назыңа, күңел тынычлыгы юлдаш булсын, картлыгыңның якты язында. Төрле чакны күргәнсеңдер әти, йөрәгеңдә күптер яра да, киңәшчебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арада. Хөрмәтле Рафаэль Сабирович, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Табигатьне һәр көне дә җылы аяз тоела, күңел кояшы әгәрдә сүрелмәгән вакытса. Уф, табими, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга, янда сандугачлар сайрый, күңелне юатырга. Уф, табими, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә.
Туганнар сон сәләмәт. Шул зур байлык дөньяда ник биеме юлдырыйк бит. Кештер барда җаннарда. Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә. Кадер кирәк белергә. Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә. Гөрләп кирәк яшәргә. Яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә. Кадер кирәк белергә. Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә. Гөрләп кирәк яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә. Кадер кирәк белергә. Gülüp kürek yaşarga. Зейнетдинов Рафаэль Сабир улы хөрмәтенә алдагы котлау сәламе дә яңгырый. Бу юлы улы Радик, килене Венера, оныклары Айрат, Алмаз җылы теләкләрен юллыйлар. Ихлас котлауларга шулай ук кодагыз Исхак Ибрагимович, кодагыгыз Фәрида Абдулловна, кодачагыз Елмира иптәше Шамил һәм балалары Булат та бик теләп кушылалар. Адам баласында билгеле булганча ике фәрештә бар дип саныйлар. Беренчесе аның әни булса, икенчесе әти инде. Менә әти дигән фәрештәгә бу тормышта игътибар икенче чиратта гына кала. Аларга багышлап сирәгрәк шигырьләр һәм җырлар языла. Аларны нишләптер көчле затлардан саныйлар. Әтирәнрәк уйлап карасаң, әти бит ул әни белән бер рәттән төннәрен йокламыйча, көндезен кайгыда, борчуда баласы өчен үткәрүче кеше. Менә безнең әтиебез дә шин гаилә башлыгы, ярата белгән тормыш иптәше һәм матур тәрбия бирә алган олы хәрефтән әти. Өстәвенә җанын да кызганмаган, яраткан бабай да. Әтиебез гомер буе җиң сызганып хезмәт итте. Аның белән бергә эшләгән авылдашлар да бары тик мактап, сыкланып һәм горурланып кына әти хакында сөйлиләр. Без балалары өчен бар затны булдырырга тырышкан әти әкренләп олыгайды. Гомерләр күзенә кергән әткәебезне, яраткан кодабызны бүген туган көне белән котларга булдык. Түбән генә башыбызны иеп, барсы өчен дә рәхмәт укыйбыз аңа. Якыныбыз, әтиебез, бабакаебыз, хөрмәтле кодабыз. Рөхсәт итсен өчен күңелдән матур туган көнең белән котларга һәм теләкләрнең иң изгеләрен сиңа җиткерергә. Синең туган көнгә әтиебез нәрсә бирер икән бүләккә? Безгә кылган һәрбер яхшылыгың сакланачак мәңге йөрәктә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барсы өчен, сыгылмагың өчен язмышка. Тик яхшылык кына бүләк итеп яшәрбез без әткәй тормышта. Гомереңдә бик күп хезмәт куйдың, эшләмәгән эшең калмады. Озын гомер, бәхет теләп, үбеп калабыз синең кулларны. Яшә әтием, бер дә картайма әле. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Авырлыклар туса тормышта, киңәш сорап сиңа киләбез. Дөрес юлга бастырырдай сүзләр әйтәсеңне алдан беләбез. Ташып торсын күңелләрдә һәр чак яшәү дәрте, мәңге сүнмәсен. Якты өмет, зур хыяллар белән каршыла син бәйрәм иртәсен. Кадерле Рафаэль Сабирович, алгы көннәрдә дә хатыныгыз, балаларыгыз, оныкларыгыз мәхәббәтен тоеп, алардан җылы сүзләр, куанычлы хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын. Шын күңелдән сезнең хөрмәткә яңгыраган теләкләргә кушылабыз. Сезнең гомерегездә нинди генә вакыйгалар булса да, нинди генә эшләр башкарылса да, алар сезгә тик шатлык китерсен. Барлык уй теләкләрегез, барлык хыялларыгыз тормышка ашсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итегез һәм бәхетле яшәгез.
zamanda Әнейім еш bulganda Әттейімнің көзі тішіп Икәу тұрмыш қырғанда Әттей баттыр bulganды Әней маттыр bulganды Мин туғаштын үйішнәрі шатлық білән туғанды Әлледе маттырлар Әлледе маттыр бар Әкетті илленеде Әттей бар, әней бар Иркәли туған юр жылысы ұшағы Әттейнің ұшылары әннің құшағы Мин бәләкәй шағында Назланып тұрғанында Тешмей тұрайдың дейлер әненің құшағында Бик бәләкәй шағында Бейіп тұрайдың дейлер Иден тоқталарда түгіл Әттейнің ұшларында Әлледе маттырлар Әлледе маттыр бар Әкетті илленеде Әттей бар, әней бар Иркәли туған юр жылысы ұшағы Әттейнің ұшылары әннің құшағы Әкетей бала шағында бір хәсретсіз үскенім Әттейімнің ұшылары, құлларының күшлері Бик арыған шағындам, әнейім құшағына Башларыны салыр үшін қайтам туған яғыма Әлледе маттырлар, әлледе маттыр бар Әкетті илленеде әттей бар, әней бар Иркәли туған юр жылысы ұшағы Әттейнің ұшылары әннің құшағы Иркәли туған юр жылысы ұшағы Әттейнің ұшылары әннің құшағы Әлледе маттырлар, әлледе маттыр бар Әкетті илленеде әттей бар, әней бар Иркәли туған юр жылысы ұшағы Әттейнің ұшылары әннің құшағы Әттейнің ұшылары әннің құшағы Әттейнің ұшылары әннің құшағы Әннің құшағы Әннің құшағы Құшағы, құшағы Әкетей бала шағында Әкетей бала шағында